Халмағыз хөрмәтле телевизор караусылар, һеҙҙе башҡорттар тапшырыуын әҙерләүсе ижади төркөм һәм уны алып барыусы Рафиҡ Әхмәтшин сәләмләй. Бөгөн тапшырыуҙа. Батырхан өйрәнгәндә берҙән алар дин кешеһе буларак әҙерәк диннең үҙен дә, тарихын да белергә тейешләр. Балтас районында Батырша хәҙрәттең мираҫын өйрәнеүгә арналған конференция уҙғарылды. Әгәр дә үҙ яйыңды табам тиһәң, ошонда килеп даже водитель булып эшләргә мөмкин. Ҡала шарттарында үҙ эшеңде асыу. София бездә башҡортта алар ҡартайым әйтмешләй, аны Суфия тип йөрөткәннәр. Һамар өлкәһе Моратша ауылынан яҙма. Бер мәчеттә дә алай торып ҡунып йөрөү рөхсәт ителмәй. Ҡарауан-һарай мәсетендәге һуңғы хәл ваҡиғаларға аңлатма. Сит илдә йәшәүсе ҡәрҙәшебеҙҙең тормошона байҡау. Латвиянан әҙерләнгән яҙма. Мең 1755-1756 йылдарҙағы ихтилал халыҡ хәтерендә Батырша яуы дип һаҡланған. Ул ваҡытта тарихи Башҡортостан тупраҡтарында йәшәүселәр батшаның көсләп суҡындырыу, ерҙәрҙе тартып алыу сәйәсәтенә ҡаршы баш күтәрә. Яу аяуһыҙ баҫтырыла, ихтилал башлығы Шлиссельбург тотҡонона әйләнә. Әммә зинданда ла ул бирешмәй, халҡының мәнфәғәтен яҡлап батша бикәгә хат яҙа. Кем һуң ул Батырша, уның мираҫы нисек өйрәнелгән? Балтас районында уҙғарылған фәнни-ғәмәли конференцияла ла ошо һорауҙарға яуап эҙләнде. Башҡортостан менән Татарстандың арҙаҡлы ғалимдары, дәүләт эшмәкәрҙәре һәм дин әһелдәре ҡатнашҡаны был конференцияны район хакимиәте ойошторҙо. Хакимиәт башлығы Рәфил Әмин улы Ғәлләмов Батыршаның Рәсәйҙә генә түгел, бөтә төрки донъяһында заманының алдынғы ҡарашлы сәйәсмәне, уның донъяуи ҡараштарының бөгөн дә актуаль икәнлеген һыҙыҡ өҫтөнә алды. Батыршаның тыуған йылы ошоғаса 1712 йыл тип билдәләнә ине. Әммә 1756 йылдың августында унан һорау алғанда Петр Рычков уға 46 йәш тип яҙып ҡалдырған. Ул бик яҡшы аңлаған ислам дине юҡҡа сыға. Мин мында бер-ике генә сүҙ әйтәсем килә ислам дине хаҡында. Ислам дине бит Ҡазан ханлығында Мәскәүләр килгәндә дәүләти дин. Ә Мәскәү килгәш, Ҡазанны алғаш, ислам диненә урын ҡалмай. Чөнки Россия дәүләте Иван Грозный заманында уҡ бер динле, православие динле, һәм бер патшалы дәүләт төзә башлаған. Һәм бу дәүләттә ислам диненә урын юҡ. Шуңа күрә мөселманнар көрәшкәннәр 1552 йылдан алып хәзерге көнгә ҡәдәрле үз динен саҡлау өсөн. Һәм менә шушы көрәшнең иң зур ноҡтасында Батырша тора. Әгәр дә ул көрәшкә күтәрмәсә, ислам дине Россия дәүләтендә бәлки юҡҡа сыҡҡан булыр иде. Конференцияла Олуғ хәҙрәттең шәхесенә бәйле байтаҡ ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр яңғыраны. Мәҫәлән, ул төрлө мәҙрәсә һәм мөғәллимдәрҙә барлығы 25 йыл уҡыған икән. Был уҡыу бөгөнгө академиктарҙың белем кимәленә торошло. Икенсенән, хәҙер уның тышҡы ҡиәфәте буйынса ла аныҡ аңлатма бар. Ул күсә булған, йәғни һаҡалһыҙ ир-ат. Бөгөнгө ғалимдар өсөн иң мөһиме уның публицистик әҫәрҙәре һәм идеялары. Арҙаҡлы хәҙрәттең сәйәси һәм дини ҡараштары бөгөн дә актуаль. Үкенескә ҡаршы, хәҙерге заманда күп ҡара эштәр дингә ашыҡланып башҡарыла тип билдәләне Рәсәй мосолмандарының үҙәк диниә назараты рәйесе Тәлғәт Тажитдин. Бик төпле конференцияда без күп нәтижәләр чыгардык. Галимлар өйрәнә, Батырша хәзрәтнең мирасын аңларға тырышып, яшьләргә аңлатырга кирәк, җиткерергә кирәк. Башҡортостан, Татарстанда гына түгел, бөтөн илебез буйынса да, бөтөн ислам дөньясында да танысындар моның шикелле хәзрәтләрне. Аның исеме дә бит Батырша. Батыр патша дигән сүз. Бу үзенең тормышы белән моны күрсәтте. Ләкин мин шул нәрсәне ишеттем Гыйса әфәндедән. Гыйса әфәнде Хусайновтан. Аның ике улын Мәскәүгә алып китеп шуҡындырганнар. Менә шушылай булмаса иде. Бүген беркем динебезне битермәй, мәчеттәрне беркем җимермәй. Дистәләгән мәчетләр салабыз Аллаға шөкөр. Ширкәүләр салына. Ләкин үз ҡулыбыз белән шуҡындырмыйк балаларыбызны, динсез ҡалдырмыйк. Батыршаның тыуған ауылы юғары ҡарышта революцияға тиклем үк мәсет булған, мәҙрәсә эшләгән. Конференцияла ҡатнашыусылар бында мәсет асыу тантанаһында ҡатнашты. Бу күтәрелеш
үзенең характеры белән ул интернационал булган. Ягъни анда татарлар да, башкортлар да, марыйлар да һәм башка халыклар да катнашкан. Шуңа күрә аны теге гомум шушы халыкларның бер уртак эше итеп карауны мин алга сөрер идем. Шуңа күрә хәзерге вакытта Татарстан, Башкортстан, ягъни татар башкорт галимнәре, филологлары, тарихчылары бергә утырып, менә шундый ниндидер бер проект эшләп, менә бу эшне алга табан эшләргә иде. Дәүләт йыелышы Корылтай рәисе урынбасары Рафаэль Нариман улы Зиннуров, Гобайдулла Мәгъләзетдин улы Галиев Батыршаның язмышын, уның халыкка өндәмәһен һәм Батшабикәгә язган хатын социаль-экономик, психологик яктан ентекле өйрәнгән. Ул ардаклы хәзрәттең скульптураһын эшләп музейга бүләк итте. Ул халыкка өндәмә язган. Дөресрәге халыкка яуга сакырган. Бүгенге күллектән караганда ул әлбәттә бик аны раслап та булмайдыр. Законлы дәүләт өстенән яуга сакыру. Әмма ул вакытта хәл икенчеләй торган. Чөнки әйтәйек, шул мусулманнарны сукындыра башлагандар һәм башкорт асаба башкортларның җирләрен ала башлагандар, заводтар туды һәм башка инде. Безнең Башкортстанның тарихына бәйле бу. Башкортстанда яшәгән бөтен халыкларның тарихына бәйле. Моны әйтәйек, Мишәр халкының гына ул кешеһе түгел, ул Башкортстанның гомумән ул бөек бер әйтәйек вәкиле булып тора. Менә ошол эшмәкәрлеге белән. Батыршаның публицистик мирасын өйрәнгәндә яшь галимдар нимәгә игътибар итәргә тиеш? Батыршаны өйрәнгәндә бердән алар динге сөйбалар әзрәк диннең үзен дә тарихын да белергә тиешләр. Чөнки алар белмәенчә ничек дин әһеле турында, аның уйланулары турында язу мөмкин түгел. Бүген Иске Балтас авылында Батырша Галиевтың тормышына һәм иҗатына багышланган бай йөкмәткеле музей эшләй. Югары Карыш мәктәбе Батырша исемен йөритә. Конференцияла катнашучылар киләсәктә районда был шәхескә арналган мемориаль комплекс төзү, уга һәйкәл кую турында резолюция кабул итте. Был эштәр тормышка аткарылһа, Балтас Рәсәй мусулмандарының рухи Мәккәһенә әверелеренә шик юк. Язмышым үз кулымда. Эшкуарлык менән шөгыльләнүче милләттәшләребез 10 ел элек барылмак менән генә һанарлык булһа, бүген улар күпкә артты. Рәсәйдә бу өлкә башлыса сауда менән бәйле. Әмма үз эшен ашучыларның һаны ишәю менән эшкуарлыктың да юнәлештәре төрелләнде. Кала шартларында нинди өлкәне һайлау отышлы икәнен безнең хәбәрчеләр асыкларга тырышты. Алмаз Шакировты Өфө эшкуарлары яхшы белә. Мәсетләр районы колхозында ябай электрик булып хезмәт юлын башлап ебәргән егеткә баш каланы яулау еңелдән булмай. Үз эшен асыр өчен уга 5 елга якын төрле җирдә эшләргә һәм кала хакимияте тупаһын тапарга туры килә. Уфага килгәндә мин санаторий Зеленорощева эшләп алдым. Кем булып мин унда башланым, дворник булып эшләдем. Урам хәбәрсе. Башлаганда эшләй башлап киткәнем. Шуннан эшкуарлык менән 2002 елда башлагайным. Именно төзелеш менән башланым. Унан һуң төзелеш буенча әзрәк авырлыктар башланды бит инде. Күп төзелештәрдә менә туктап кала, акса финансирование булмаган. Автобусларда электән кызыгып карайым. Монда кеше утыра, кеше төшкәндә уже аксаһын түләп төшә. И көндә көн акса килеп тора. То есть үләгән алганда ул файдалы, килемле эш. Авырлыктары тоже бар инде. Аны авырлыклары булмай. Шуңа транспортка бәйләнешле буш урындар күп бездә республикада. Алкакта городта, Үдәдә, Уфада тыгылыш шунда сатурдар тыгылар да. Монда. Шуңа мин хайланым именно межгородтарда. Башлап киткәндә бер үзем булдым тигәндә булайым. Шуңа дус иштәр килеп сыга. Әле вакытта караган мин мусулман булып, именно мусулмандар арасында ярдәм таптым. Шул автобус алуда алгак менә мусулман банкы, ислам банкы асылды. Иң беренче поддержка ярдәмде унан таптым. Кулайлы кәсеп табу әле ярты уңыш. Ниндәйдер һөдемтәгә ирешү өчен дөрес оештыру, бердәм коллектив туплау мөһим. Кайһы бер авылдан
эш табай алмай, яткандар бар бит инде. Бөтәһен эле әйтелгәнсә, мал карый алмай да. Умарта тута алмай, то есть. Унда үз яйын табай алмаһалар, калага килсәләр дә югалып калмаска, автобус буенча алганда, транспорт буенча, даже водитель табу кыен. Эсмәгән и эшенә вакытында сыккан водительләр юк. Әгәр дә үз яеңды табам дисәң, ошонда килеп даже водитель булып эшләргә мөмкин. И гаиләңде карардай, гаиләң булса, шул квартираны снимай итеп, и үзеңә эш башларга ошонда акча эшләргә була. Первоначальный теге үзеңә капитал тупларга була. Чөнки күп егетләр ошолай башлаган. Үзләренә автобус сатып алгандар. Ошолай башлаган егетләр күп. Ул бер уйлаганда еңел дә эш. То есть һөнәрне водительдә алуы аны бер 3 айда алырга була. Яхшылап эшләргә. Ул теге институт бетергә кирәкме бит 5 ел буена. Алмаз Шакиров кул астында эшләгән егетләрнең ышанысын акларга тырыша. Милләттәшебез фикеренчә, мусулман җәмгыятендә һәр кем үз өстенә җаваплылык алырга әзер булырга тиеш. Җаваплылык күбрәк килеп сыга. Чөнки кеше һиңә эшләһә, уга эш хакы түләү. Уның да гаиләһе бар бит инде. Шуның өчен җаваплылык монда күбрәк. Монда үз гаиләңдә лә карарга эшләргә тиеш. И кеше һиңә ышанып килә бит инде эшкә. Вот ошо авырлыктарды еңеп сыгырга тиеш була. Сабырлык та кирәк. Менә элекке үземдән алып әйтсәм, мин исламга тиклем туры да. Мусулман именно 5 намазга барган. Сабырлык азрак булгандыр. Чөнки хаталарың да була. Именно ислам дине һине өйрәтә сабырлыкка бит инде. Галимдар, җәмәгать эшмәкәрләре, табиблар яшьләрне насар кылыктардан курсалау, сәламәт тормышка ялеп итү турында баш вата. Мусулмандар был бәләнән азат. Улар әхлак кагыйдәләрен, рухи үсештең югары баскычларын үзләштерә. Бергә эшләһәң, даже хату өчен дә алхакта алдашыу, нимәдер ул ундый эшләр хупланмый динде. Хаткан товарыңды алдап хатырга ярамай. То есть дөрес, менә уның нинди насар яктары булырга мөмкин. Шул ук машина хатканда ул нимәдер карап әйтергә тиеш. Ислам динендә әйтелгән кагыз, кагыз булырга тиеш. Обязательно. Кешеләр шайтан бар бит инде. Шайтан үзенең кешеләр. Кагызга килгәндә кеше уже бар ошына мәне нарушать итә. Унда чөнки уның подписи тора, уның печати тора. Киң мәгълүмат саралары исламды террор менән бәйләргә тырыша. Мусулман ир-егетләренең я катын-кызларының тышкы кыяфәтелә кайһы сакта халыкта шигу ята. Станокта торам, и үз кыз тора, мин эргәләрендә шул якында торам, үземнең хатынман тора иде. Баш бөтәһе һия карайды. Түбәтәйдә хакында булганга тиң борылып карайды. Мин әйтәм, менә караһындар, үз кыз тора, беркем дә әйләнеп карамаган. То есть ул безнең әлеге вакытта ничек кенә әйтсәк тә обыденность, әйләнде, как бы так должно быть дигәндә. Улай булырга тиеш түгел бит инде. Что именно уларга килеп бер әйтмәй тәмәке тартма дип. Менә кемдер хакалны үтеп китәләр, узын хакалда агайдар. Кеше сәерһенеп карайсың дип. Мусулмандардан курку, ул мин үземсә, мин как мусулман аңлап битмәйм. Чөнки уларның йөзенә караһаң, на самом деле нур күрәһең. Ул елмайы бирә ул кеше. Шуңа мусулмандар егетләргә, хатын-кызларга әйтәм, башкаларга килгәндә елмайһыңдар дип. Чөнки улар һезгә карап ислам динен кабул итәләр. Дингә булган кире карашты үзгәртүдә мусулмандар дәүләт ярдәменә таяна алмай. Исламдың күркәм хадаттарын уларга яшәү рәвеше, үзара яхшы һәм мөлаем мөнәсәбәт ашагына танытаһы кала. Алмаз Шакиров киләсәктә җәмәгать эшләрендә әүдемлеген арттырырга, Өфөгә якын авылдарда күп катлы төзелеш эшләренә тотынырга теләй. Әмма кала ситтәрендә үзәк һау селтәре, канализация юк дигән хылтау менән уга рөхсәт бирелмәй. Тик алдынгы карашлы егет ниятеннән баш тартырга йыенмай. Берничә ел элек уның ат катлы йорттар төзү хыялын да хөкүмәт кире кага. Әмма берничә елдан Шамонин, Жуков, Дорогин кеүек касабалар калкып сыкты. Бөек рус язучысы һәм бар дөньяга билдәле философ Лев Толстойдың хәзерге Хамар өлкәһе борынгы быҙаулык өйәҙенә килеп, ҡымыҙ менән дауаланыуы Хамар башҡорттары тарихына сағы ваҡиға булып яҙылған. Беренсенән, Рәсәйҙең билдәле табиптары уға тик Хамар өлкәһендә башҡорт ҡымыҙ менән дауаланырға тәҡдим итә. Икенсенән, буйҙаҡ яҙыусы нәҡ башҡорттар араһына килеп ҡымыҙ менән дауаланғандан һуң 34 йәшендә өйләнә.
София Иславлина менен никахта уның 13 балаһы туа. Өсөнсөнән өйләнгәндән һуң 12 ел эсендә ул «Һугыш һәм солох» романын яза. Күренекле акыл иһе Лев Толстойдың дөньяга карашына башкортлар ничек тәэсир иткән? Бул һорауга җавапты безнең хәбәрчеләр дә эзләнә. Лев Толстойдың Быдаулык, Николаевка, Богырыслан йөрәкләренә килүе турында Хамар өлкәһе Алексеевка районы Патровка авылындагы бай йөкмәткеле музей һөйләй. Уның Тананық буендагы һәм Мочалагы бибик утардары урынында истәлекле тактаташ, стеллалар куелган. Графтың утардары Моратша авылыннан 10-12 сакрымда ятһа ла, ул тәү килүендә 1862 елда бүгенге Глушица районының Моратша авылында туктала. Ул тәүдә башкортларга килгән. Ошо Моратша авылында. Исләр, менә безнең картайлар исләйләр ине. Ике картатайым бар ине, мәрхүмнәр. Берсе Гарифов Зариф картайым. Ул картайым, икенчесе Гарифов Вакит, атайымның атасы инде. Картайым, икесе картайлар, шулар исләй ине. Менә Лев Николаевич Толстойның монда килүе, булуы, Зариф картайыма ул вакытта бала инде баягы 9 яшь кенә булган. 9 яшь бала исендә бит инде. Безнең башкортларда кызлар яз вакытында нигә сәхәрәгә сыгырга шундай йола бар. Инде ничек әйтәләр аны. Шул нидә инде граф Лев Николаевич Толстойның баягы балалары, кызлары зур теләк менән башкорт кызлары менән сыгып сәхәрәгә аралашкандар, уйнагандар бит инде, башкорт көйләрен, моңнарын анда бит инде сыккасалар, уеннары бит инде, кызларның уеннары шулар менән бергә катнашып, матур итеп яшәгәннәр инде. Икенче тапкыр Лев Толстой Хамар башкортларына тик 9 елдан һуң гына килә. Тучков алпавытынан 2500 дисәтенә ер һатып ала, шунда гаиләһе менән яй көндәре яшәр өчен утар төзетә. Һәм 20 ел эчендә барлыгы 10 тапкыр башкортларга кымыз эсергә килә. Асык күңелле, үзе менән тиң күреп аралашкан, бер хәйләһез, акыллы һәм коштай ирекле башкортларны нык охшата. Уларның шул тиклем ердәргә хуҗа булып та, комһыз булмаулары, барына күнеп, көр күңел менән яшәүләре хайран итә. Нәкъ башкортлар менән аралашкандан һуң ул Ильяс кешегә йөрү күп кәрәкме әсәрләрен яза. Икенче картайым һөйләүе буенча Гарифов Вакит ул Зариф картайымдан 1-2 яшькә яшьрәк ине. Шул һөйләүе буенча ул әйтә ине, оның бездә кымыз ясап, Моратшала, аңа ярдәм итеп биргән Нагимов Мөхәммәтша булган. Ул Лев Николаевич Толстойның баягы бибик утарында баягы атларын Лев Николаевич Толстойның көтеп катыны кымыз ясап эшләгән инде, шунда яшәгәннәр инде. Руслар арасында. Лев Толстойдың икенче утары Кәрәлек Моратша авылына якын урынлашкан. Ул Бибиков башкортчалап әйткәндә Бибик утары дип атала. Язучының өе менән янәш кымыз бешүсе Моратша башкортының да тирмәһе урын ала унда. Мөхәммәтша Нагимов көрәшче була. Бер көрәштә ул нык имгәнгәндән һуң вафат була. Язучы башкортларга килмәй башлагач та Мөхәммәтша Нагимовтың катыны һәм улы Габдрәшитте Ясная Полянага кымыз эшләтергә сакыртып ала. Графтың Хамар башкортларына килүе турында рәсми документтарда Кәрәлеккә килгән дип языла. Әмма Хамар өлкәһендә ул мәлдәге Быдаулык өйәдендә Кәрәлек исемле авыл булмаган. Безнең елга Кәрәлек. Ул авылның бер осын шул Кәрәлек Моратша дип баягы ниткән йөргәннәр инде шул. Моратша инде, ул Моратша авылы, Моратшаның кешеләре, аның менә язган әсәрләрендә шуларның геройлары шул Моратшаның кешеләре. Даланы без өнһөз дисәк тә ул өнһөз түгел. Бер туктаусыз иткән каулан елдәр шул замандың шаңдауларын тарата. Хамар башкортлары ата-бабаларының бөек язучы менән аралашуы, башкортлар язучысының язмышында зур роль уйнауына ифрат горур. Бөек рус язучысының әсәрләренең прототиптары Лев Толстой менән аралашкан башкортларның варислары улар.
Үткән программаларыбызда Ырымбур калаһындагы Караванһарай мәсетенең Әмир Рәхмәтуллин һәм уның куштандары тарафынан басып алынуы турында бәян иткәнек инде. Мәсеттең ысын мөтәвәлият агзалары менән уның араһындагы барган берничә елгы низахтан һуң август айында иман йорты хак мөселмандарга суд аша кайтарылды. Ягъни суд приставтары уның аскыстарын мәсет имамына тапшырды. Әмма Караванһарай эргәһендәге кызыгы буның менән генә тамамланмаган икән. Киләһе язмабыз ошо темага арнала. Йома намазын узгарырга йыйынган хак мөселмандарның нияте тормышка ашманы ул көндө. Ягъни, Әмир Рәхмәтуллин яклы әдәмдәр Караванһарай мәсете имам хатибы Илшат Хафизовка йома намазын узгарырга ирек бирмәне. Ул гына түгел, намаз вакытында мәсеттең тәдәрә өлгеләре ямагат намазга йылган залда кыйралып төште. Үкенескә каршы, ул кадрдар бездә юк. Бәхеткә күрә, бунан беркем дә каза күрмәне. Әмир Рәхмәтуллиндың кешеләре ватылган тәдәрәне ремонтлайбыз дигән хылтау менән икенче көне мәсеткә төзелеш материалдары индереп тултырта. Әмма мөтәвәлият агзалары Росимущество мөлкәте карамагында булган 1960 елда ук СССР дәүләт яклауы астына алынган архитектура кымарткыһында билдәһез гастарбайтерларның бер кадау кагырга хакы юк дип, Ырымбур өлкәһе мәдәният министрлыгының рөхсәте менән мәсетте мисәткә япты. Әмма Әмир Рәхмәтуллин яклы кешеләр ишекте ватып яңынан мәсеткә инеп уялана. Был вакыйгаларда ничек баһаларга мөмкин дигән һорау менән без Рәсәй мөселмандарының үзәк диния назараты рәисе баш мөфти Тәлгат Тажетдинга мөрәҗәгать иттек. Миңа Абдулбари хәзрәте аның турында әйткәне бар, мәчеттә тәртипсезлек дип. Ул Әмир Азам исемендә иде инде ул. Бераз юлын яңгышыбрак жүргән бер җегет. Аның гаугасы чыкканлыгы. Безнең теләк ким ул мәчеттә мөтәвәлиләр шулар алып барсыннар һәм алар хуп күргән имам булсын. Мәчетләр Аллаһның йорты. Аны басып алырга ярамый. Килдең, ким анда имам бар, шуның артыннан укы. Укымасаң, дөнья киң. Чыкта кит бүтән эштә укы. Үзенең ияләренә мәчет кайтырга тиешле. Хәзер җапканнар икән бик хуш. Җавап торсыннар, тынычлансын. Аннары ким бу мәчеттең асыл ияләре? Анда мөфтият тә бар, Абдулбари хәзрәт, анда мөтәвәлият тә бар, үзләренең имамлары да бар. Җин әллә кайлардан килгән килемшәкләр, пропискасы да булмаган кешеләр ул мәчеттә баш-баштаклык эшләргә тиеш түгел. Улай гына ла түгел. Мәсеттә буна берничә ел инде кунып йөридер бит. Бер мәчеттә дә алай торып кунып йөрү рөхсәт ителми. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Мәчетләр Аллаһныкы, аннан башка беркемгә дә анда ялвармагыз ди. Мәчетләр гостиницада түгел, проходной дворда түгел. Анда хөкүмәттә үзенең тәртибен куярга тиеш. Тәртибен. Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтә: "Мәлам янзаиләһу бил Кур'ан янзаһу бис султан." Allah Teala Kur'an bile düzeltip bitirmegende sultan bile düzeltedi. Нужно власть употребить. Şol вакытында тәртип булыр. Кешеләрне сугыштырып жатырга түгел. Судебный приставлар бар икән, куйсыннар тәртибен, аш кешен алып бергәннәр икән. Ул тәртип яңадан бузыла торган булса, хөкүмәтнең бар кеше куәте. Урнаштырсын тәртип. Муллалар сугышып җөрмәс ул вакытта. Балтик буй илдәрендәге башкорт диаспораһы бик үзенчәлекле. Беренчедән улар аз ханлы булһалар бердәмлеге менән аерылып тора. Икенчедән Балтик буе башкортларының күбеһе югары белемле квалификациялы белгечләр. Өченчедән уларга Европа халыкларына хас тәвәллек, эзмәдлеклек, тәртип күк хазаттар хас. Был көнсыгыш Европалата үткән башкорт яшьләрендә лә асык сагыла. У нас получается, что у нас две родины. Одна родина в Латвии, вторая родина в Башкирии. Мой отец родом из Уфы, из деревни Тартимановой, Глинского района. Часть отрочества провел в Уфе, и когда приехал жить в Латвию, тосковал по родине. Я бы так сказала. И он с детства нам прививал любовь к Башкирии, к башкирской культуре и к его родине. Мы регулярно посещали Башкирию, проводили много времени, особенно в летний период, когда были у нас школьные каникулы. И с детства слышали башкирские песни, видели башкирские танцы, слушали башкирскую музыку.
Тамырдары Иглин районы менән бәйле башкорт эшкуары Рәдиф Галихановтың кызы Кристина Латвияла туып үскән. Экология, адак халыкара мөнәсәбәтләр буенча белем алган. Сәясәт менән дә шөгыльләнә ул. Я сама являюсь представителем Республики Латвии, Балтийского центра Салавата Юлаев и молодежной группы предпринимателей Латвии. Планирую продолжать дело, начатое моим отцом Радифом Галихановым. Он являлся торговым представителем Республики Башкортостан в Латвии более 10 лет, делегатом Курултая Башкир являлся и активно содействовал экономическим связям Башкортостана и Балтийского региона. Үкенескә каршы Кристинаның атаһы Рәдиф агай Галиханов быел вафат булган. Әмма белемле, үз көсенә ышанган кыз күбеләп тормай, атаһының эшен дәвам итә. По отзывам его знакомых друзей об отце я всегда слышала очень теплые слова, и меня это вселяло гордость, и есть желание, стремление продолжать дело родителей, поддерживать культуру Башкирии, насколько это возможно, конечно, потому что живем мы в Латвии, вдали от Башкирии, но очень любим Башкирию. Бөтә дөнья глобальләшеп, күп милләттәшләр туган теленнән һәм мәдәниятеннән ситләшә барганда, бердәм Европаның әүдем гражданы һәм уңышлы эшкуары булып та, туган илен, халкын онытмаган, башкорт рухын хаклаган яшь кызның өлгеһе бөтәбезне дә уйландыра һәм илһамландыра. Хөрмәтле тамашачылар, шуның менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфләге 251-73-92 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Бынан тыш Башкортлар Хызык ТВ Skype адресы эшләй. Тапшыруды әзерләүче Иҗади Төркем киләһе атнала яңынан осрашканга тиклем хушлаша, һау булыгыз. Дөньяны башкортча карагыз.